Миңа күйеуге шығарға тәқдим жасадылар. Аллаға шүкір қызым. Тез арада тамадаға шолтыратық. Теге сүперше топағыны хатırlайсың мы? Yok. Eyде Татар Продакшн егітлерін чоқырабыз. Заманча, креатив туйлар. Татар Продакшн Qozonda. Телефон 250-111-8. Сәлем дуслар! Сәлем ТМ-ТВ каналын яратушылар. Qozon, Шаулы, Әлмәт, Гонконг, Нью-Йорк. Туктайлы, Рамил. Әллә Америкада да татарлар бармы ни? Әлбәттә, Интерстеллар киносын кім төшерде синеңчә? Сәлем санкциялар кагылмаган кешеләр. Сәлем авыллар! Сәлем татар дискотекаларына йөри торган кызлар. Сәлем татар дискотекаларына кызларга карарга йөри торган егетләр. Сәлем татар продакшн иҗат берләшмәсе. Нигә аларга? Бәй, ул бит спонсор. Барчагызга да кайнар сәлем. 1, 2, 3, шупшат. Киттек! 5-нче урын. Илназ Гарипов, яратам. Бетте китте. О, Илназ Гарипов минем яраткан җырчым. Ул шундый менә татарча Сергей Лазарев кебек. Шундый ук популяр һәм талантлы? Юк инде, ул няшка. Әллә нәрсә сөйлисең син, Руслан? Молодец, Илназ! Ice Baking Challenge эстафетасында да катнашты. Гашык булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен дием сорама, яратам бетте китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен дием сорама, яратам бетте китте. Руслан, син күрдеңме? Бу егетнең трубасы гел авызында клип буе. Бәлки ул профессионал, астыр. Юк, рәсеме ничек? Ул кыш көне уйный башлады әйме? Һәм кыш көне була бит шундый хәлләр. Менә тимер әйберне аласың да менә булып. Нәрсә? Нәрсә булды? Бер хәбәр килсә әгәр син яшәгән тарафта, яхшы кәеф белән тулып кызарып ата һәр таң. Ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым. Хәзер инде. И премия «Оскар» вручается за лучшую роль второго плана Айвазу Садырову! Рәхмәт тамашачылар, рәхмәт әни, рәхмәт әти, рәхмәт Арша, Акша. Айваз, сезгә клип ошадымы? Ну, клип ярап тора. Шын әйткәндә мин анда төп рольне уйнадым. Мин талантлы егет, талантлы алып баручы, талантлы актер. Мин булмасам отстой булыр иде. Айваз Садыров! Карале, бу ким булды бу? Синсез яши алмавымны аңладым. Руслан, күрдеңме? Күз алдыгызга китерегез. Илназ Гарипов кыз белән инде. Илназ, кирәкме инде? Син шундый матур, шундый чибәр. Илназ, тукта. Нәрсә тукта? Син бит белеп кирдең монда. Әлбәттә белеп, ләкин нишләп бу торалар монда менә бу үч егет? Алармы ни? Таныш бу. Гармунчы, турбашы, барабанчы. Әмисез. Ни яшен диеп сорама, яратам бетте китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни
sırama yaratan bebekte. Sen menden so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zi ittar. Ne şimdi yen sırama yaratan bebekte. Sen menden so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zi ittar. Ne şimdi yen sırama yaratan bebekte. Seninle so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zi ittar. Niye şimdi yen sırama yaratan bebekte. Sırama yaratan bebekte. Sen kim? Ilnaz Garipov. Mena baribir, akşa barmı? Yo'q. Mena baribir. 5000 jiyib bermasangiz, qiynab otamiz. Jiyib bersangiz, birga biyimiz. Dörtінші o'rin Lenar Yashin. G'afur et meni erkam. Lenar, yortibosh. U selfie tisha turgan olma tugil bit. Bu dünya menga bo'sh bari seni tilekim men seni sog'ina bir to'xtamay har bir vaqt qaning baramatlar oldim sayin vatilib yarar endi jitar biz bit kishilar bizning bit bor yuraklar Narsa jirli u, biz bit kishilar, bizda bor yuraklar. Nindi felsefi uy. Bizda bor qo'llar. Bizda bor burunlar. quloqlar. Chashlar. Iltimoslar. Biz bit kishilar. Kelasi jirni birga yozamiz. Lenar Yashin, Ruslan Ko'kribova. Ham Ramil Yangur. mangelik tugillar sen aniqla ne aytasan men bilan turra g'afu et meni erkam kam o'tinam sen har kishi sening kabakni dunyoda men butan toba olmam yatasiz o'tatinlar yurak yamashirlar yozar g'afu et meni erkam yaşayolmayım senden başka yaşayolmayım senden başka yaşayolmayım senden başka yaşayolmayım senden başka Keşireysinə min ham bari tiksin ham bizni muhabbat zurniqli toshqa ting tik kitilar kirinab motorim tirishmas senga kerakmi bu o'zingni aldalama har bir kishi xatolanang muhimani anglaw muhabbatni ishqindirmish ikov birga saqlaw qilaman motorim sog'indim kelmindaw ben tuzimli so'z bilan g'afu et meni erkam o'tinam sen har kishi sening kabakni dunyoda men butan toba olmam yatasiz o'tatinlar yurak yamashirlar yozar g'afu et meni erkam yaşayolmayım senden başka yaşayolmayım senden başka Biz çalıştıklarımız arkasında çok hatalar yaşayacağız. Ama tekin mühimi vaktinde g'afu edebilir. G'afu etmeyin erken.
Рамил, мында түгел бит инде. Руслан, кім біздің үшінші орында? Ул бик шибәр. Мәлике. Юк, аның матур чәчләре. Әлфина Азгамова. Юк инде, ул егет. Аның ягымлы тавышы, матур җырлары, аның гитарасы бар. Михаил Боярский. Тысячи чертей! Это же Ильназ Сафиуллин! Һәр вакыт яратыгыз бер-берегезне, сөйгән ярларыгызга авыр сүзләр әйтмәгез. Һәм мәхәббәт хисен аңлатыр өчен күп көч куярга кирәк түгел. Аның өчен бары тик шын Ильназ, монда шундый яшь, шундый чиста, соф. Аның бит әле күкрәгендә чәчләре дә үсмәгән, Руслан. Әле. Статистика буенча Ильназның концертларында 5200 зажигалка бетерделәр. 1200 пар кавышты һәм 12700 тапкыр яратам сүзе әйтелде. Һәм бер генә егет шәрә килеш барный стойкага менеп шобына башлады. Соң мен бит аны Ләүкә дип уйладым. Күпме дөньяда кайгылар, күпме дөньяда хәсрәтләр. Беркем кирәкми, берни дә тормый. Илназ, ә син концерттан соң нишлисең? Беркем кирәкми, Ә нигә? берни дә тормый. Айрам үткәрелгән шаклар. Мин яратам сине, мин юксынам сине. Яши алмам синнән башка. Мин ышанам. Беләсеңме, Рамил, Илназның концертларында миңа нәрсә ошый? Анда соф татар халкы җыела. Кызларга кара, нинди матур, чиста, тәртипле уңган кызлар. Ә егетләр, берсеннән берсе батыр, шибәр, бөтен булган егетләргә үрнәк. Монысы марҗа просто. Яши алмам синнән башка. Күпме дөньяда бәхетләр, күпме дөньяда шатлыклар. Беркем кирәкми, берни дә тормый. Айрам үткәрелгән шатлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине. Яши алмам синнән башка. Мин ышанам кайтару бергә шатлар. Мин ышанам килеру узган вакытлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине. Яши алмам синнән башка. Исәнмесез? Исәнмесез? Сез мине таныдыгызмы? Юк, без күршеләр. Сезгә кайсы этажга? 8-нче. 8-гә, мен 7-гә. Ярый, аңлаша. Алло, Шакур. Салам, бу Илназ. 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 Шакур, салам. Ярый, әйдә. Рәхмәт. Килеп җиттем, саулыгыз. Алло, Файруза, син хәзер ышанмассың. Мин әле генә лифта беләсеңме кер белән бардым. Илназ Гарипов белән. Илназ, тукта. Икенче урын Тахир Асылгәрәй. Якынрак килсин яныма.
Senin gözlerine qarab. To'xta. Mında ikkinchi muzika qo'yarga kerak. What I gotta do to be heard? Hozir menim bor ya. Hayda. Больше на колени купола. Nazlı sözlerimni aytam. Birga yuragimiz iba. Birga yo'llarimiz keta. Birga bo'lsak qana biz baxtli. Sen menim yonimda bo'l. To'g'on shul ovg'on ustalni ko'rsatalar. Nega mikin bir ideyadir? Рамиль, аңла. Ауған үстел ул символ. Була шундый вакытлар. Кайчан менә үстел ава һәм ята. Була шундый вакытлар. Минем андый әйбер булган юк, Руслан. Минем дә юк, ләкин була андый вакытлар. Һәм шул өстелне күтәрер өчен 2 кеше кирәк. Руслан, мен сені аңламый башладым. Әллә нәрсә сөйлисең сен? Дуслар, аңлагыз, тыңлагыз. Иске өстелләрне дә бастырып була. Аларга тик ышанырга гына кирәк. Күзгә күз карашып үтә мизгел. Ышкынмас куллардан кул. Хәзер аңладыңмы? Аларны тик ауган өстел генә туктата. Айның утында сені күрермен. Unutulursun кочагында. Иртәнгә хәтле мин обермен. Якынрак килсен яныма. Айның утында сені күрермен. Unutulursun кочагында. Иртәнгә хәтле мин обермен. Вот кызый молодец. Дөрес эшли. Ауган өстел янында әз генә биергә кирәк. Иң назлы сүзләремне әйтәм. Бергә йөрәгебез иба. Бергә юлларыбыз китә. Бергә булсак кына без бәхетле. Син минем янымда бул. Күзгә күз карашып үтә мизгел. Ышкынмас куллардан кул. Якынрак. Әйдә, нишләп утырасың? Аңлагыз, өстел үзе басмый бит ул. Сез бит икәү, күтәрегез аны. Unutulursun кочагында. Иртәнгә хәтле мин обермен. Якынрак килсен яныма. Айның утында сені күрермен. Unutulursun кочагында. Иртәнгә хәтле мин обермен. Yakınırak gelsin yanıma. Aynen altında seni görürmen. Unutulursun kuşağında. Birden göbeklerin haberinen. Yakınırak gelsin yanıma. Aynen altında seni görürmen. Unutulursun koşağında. Irtenge ötle min obermen. Tahir abi,
Борчылмагыз, теләсә кем белән андый хәл буларга мөмкин. Минем белән андый хәлләр булмый. Рамин җитте. Таһир абый. Беренче урын түләнгән клип Айгөл тута. Беренче урын безнең дустыбыз Айгөл Туташ Алабуга. Айгөл Туташ әфәрин, дохи кыз. Нигә? Бей, Алабуга турында клипны Турцияда төшерә. Браво, Айгөл, браво. Браво. Бер сүзсез Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Рамил, беләсеңме, Айгөл Турциядә нәрсә эшләде? Клип төшерде. Көндез, ә кич белән? Белмим нәрсә. Алабуга! Айгөл, тынычланыгыз. Алабуга! Махет, мин сине sevиyorum. Тынычланыгыз. Алабуга! Башлар сайрый, шын күңелдән достым, безне сөй. Күпме күргән минем туган ягым, сөйли урам үзенең серләрен. Күзләремә күз яшьләре килә, искә төшсә үткән елларым. Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Шәһәр бакчасында кошлар сайрый, шын күңелдән достым, безне сөй. Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Шәһәр бакчасында Кара нинди матур, ничек сиңа? Мәй, шәп, шибәр, яше дә күп түгел. Үзенчәлекле шундый. Әйе, миңа да ашый. Бамперлары во. Мин аны алыр идем. Сүз дә юк. Шәп машина. Нинди марка микән, ә? Кайтам әле туган якларыма, дуслар аңлар минем хәлемне. Шу җирләрдә йөреп, бик күпләрне күреп, сезгә генә шишәм сермене. Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Шәһәр бакчасында кошлар сайрый, шын күңелдән достым, безне сөй. Әсхәт, әйдә тиге. Хоп. Молодец. Исәнмесез, Камил Марсович? О, Айгөл Туташ, татарча Леди Гага. Салам. Рәхмәт, Камил Марсович. Менә сез миңа клипка сценарий язган идегез. Менә мин машинада барам, менә мин машина капотында җырлыйм, аннан соң кабат машинада барам, аннан соң 4 тапкыр агач янында җырлыйм. Камил Марсович, гафу итегез, клип бигрәк күңелсезрәк бугай. Сюжеты бигрәк гади. Нәрсә? Син беләсеңме, мин кем? Син беләсеңме, нинди клипларны мин уйлап чыгардым? Юк, нинди? Синең эшең юк анда. Бир монда. Сценарий гадиерәк. Мә. Ушыйма. Ушый, рәхмәт, Камил Марсович. Турцияда. Мә. Әсхәт, әйдә, хоп, әйдә. Кайтам әле туган якларыма, дуслар аңлар минем хәлемне. Шу җирләрдә йөреп, бик күпләрне күреп, сезгә генә шишәм сермене. Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Шәһәр бакчасында кошлар сайрый, шын күңелдән достым, безне сөй. Алабугам, сиңа җырлар сөйлим, багышларга сиңа өзелим көй. Шәһәр бакчасында кошлар сайрый,
Булды, китте туташ. Кайда? Испаниягә. Неге? Сарман турында җырларга. Моның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Бездән сезгә тәкъдим. Шуп шартта булырга тиешле татар клипларын безгә контакт шелтәрендә җибәрегез. Безне табу бик җайлы. Руслан Харисов Һәм Рамил Агдеев. иң уңышлы клипны без шуп шартта шуплыйбыз. Хәзергә сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока!